Azadlık Radyosu söylüyor. Milli miras tarihimiz sayfelerinden. Galimjan İbrahim'nin Tatar medeniyeti nindi yol bilen baracak degan kitabı turunda. Bu kitap 28-nji yılda basılıp çıkkan edi. Anın avtoru 37-nji yılda benahakka milletçilikte gayiplenip yok etildi. Galimjan İbrahim'ni Tatar medeniyeti nindi yol bilen baracak degan eserinde Kompartiyanın milli politikasına hata magna berüde, sotsializmni milletçilik üçün faydalanırga mataşuda gayiplediler. Kitap jıyılıp alındı, yandırıldı, anı tıyılgan eserler isimligine kirttiler. Stalin ölgeç, Galimjan İbrahim'ni yanadan akladılar. Әмма аның Tatar medeniyeti nindi yol bilen baracak degan kitabı, әле hamon tıyılgan eserler isimliginden resmi rәвештә düşürülgeni yok. Bu kitap, Tataristan asrının tüzülü tarixi üçün mühim kaynaklardan sanıla. Dürüsün aytkanda, Galimjan İbrahim, Tatar medeniyeti nindi yol bilen baracak degan kitabında partiyanın milli mesele boyunca pozitsiyasına karşı çıkmay. Şuluk vaqtda anı hata anlatmaydı. Kerisinçe, Galimjan İbrahim, Stalinning forması bilen milli, işteligi bilen sotsialistik degan prinsipine tayanıp, separatizmni da hem milli nihilizmni da inkar etdi. Kitapta asılda sotsializmda milli kultura ana tili negizinde üserge tiyiş degan fikir ispatlana. Ol milli izolatsiyani kiri qaqqan kebek, birok vaqtda proletarlarning internasional birligi isiminde uruslaşuunu yaqlauchi büyük devletçilik şovinistlarini da anti-marksistlar etip ko'rsatgan. Qisqasi, Galimjan İbrahim ship-shi bolshevik bolarak politik separatizmga qarshi chiqa. Әмма шул ук вакытта Татарстанда политик, экономик һәм культура тормышы белән җирле халыкның телен, тарихын, психологиясын, мәдәниятен белгән коммунистлар идара итәргә тиеш дигән ноктаны яклый. Аныңча, политик автономия, ягъни милли республика төзү, милли культураны үстерү өчен нигез таш булып торды. Галимҗан Ибраһим үзенең карашларын пролетариат юлы дип атады. Инде Galimjan İbrahim kitabının Proletariat yolu degan bölüginden özüklär tыңлагыз. Azadlık Radyosu söylüyor. Tatar medeniyeti nindi yol bilen baracak degan kitapның Proletariat yolu degan bölüginde biz şularni okuybiz. Гражданнар сугышы бетәр-бетмәс milli программа гамәлгә, тормышка керә. Һәр кайда milli җумһуриятләр төзелә башлады. Бу вакыт партия эчендә назарый көрәш беткән, сүздә һәммәсе milli мөхтәрияткә буйсынганнар иде. Ләкин җирле халык күпчелек булган урыннарда айрым конкрет мөхтәрият мәсьәләсе күтәрелү белән гамәлдә моңа каршылык кузгалды. Каршылар ике төркем иде. Беренче төркем Урыс коммунистлары. Икенче төркем җирле халыкның үз коммунистларының сул канаты. Татарда бу соңгыларның башында Гали Шамигулов торды. Шуның буенча ул хәрәкәт Шамигуловчылык дип аталды. Булар әлбәттә татарга гына түгел, һәр халык эчендә айрым җумһурият төзүне интернационализмга каршы бару дип милләтчелек дип уйладылар. Шул нигездә каты көрәшләр барды. Bir төркем руслар белән үтә сул канат Шамигуловчыларның каршылыкларына карамастан милли җумһуриятләр мәйданга килделәр. Партияның милли программасы шулай итеп гамәлгә куела башлады. Димәк, мәсьәлә шишелде. Ләкин бөтенләй түгел. Бигрәк тә ачык сәяси булган ягы белән шишелде.
Әмма милли программның мәдәни мотивларына килсәк, монда бетмәс-төкәнмәс аңлашылмаулар, хаталар әле һаман да бик күпләр. Партияның милли программасын гамәлгә куюда милли җумһуриятләргә каршы барганлары өчен рус иптәшләр Ленин һәм Үзәк комитет тарафынан бик нык орышылдылар. Булар теге вакыт милли җумһуриятләрне интернационализмга каршы дип хыял кылалар. Җумһуриятны идара кылырга җирле халыктан большевик көч табылмас дип саташалар иде. Хәзер инде ул Украина, Үзбәк, Казак, Азәрбайҗан, татар, әрмән, грузин, чуваш халыкларының телләре, мәдәниятләре бик зәгыйф бит. Булар белән маташканчы, югары бик рус мәдәният кушылып китү бу милләтләр өчен зур файдалы булмас идеме дигән шөбһәдәләр. Шундый шөбһәләр, хыяллар кайбер рус иптәшләрдә булганы кебек, җирле халыкның үз эченнән чыкканнарда да юк түгел. Бездә Шамигуловчылар теге вакыт милли җумһурияткә каршы кузгалсалар, аның кирәгенә, файдасына, нәтиҗәсе булуына ышанып җитмәсәләр, хәзер милли татар мәдәнияте дигәнгә шулай ук шөбһә белән, ышанмау белән карыйлар. Ягъни, сәяси Шамигуловчылык артыннан мәдәни Шамигуловчылык килә. Бу соңының кешеләре дә, нигезләре дә, әлбәттә, башкалар, ләкин тамырлары бердер. Шуның өчен буларга каршы даими озак көрәш куярга туры килми булмас. Көрәшнең беренче планында бу мәсьәләдә пролетариатның тоткан юлын аңлатудан башларга кирәк. Монда мәсьәлә партия программасы ягыннан бигрәк пролетариатның үз иленә, үз теленә карашы ачык бирелә. Анда һәр революционерның, һәр коммунистның өстендәге бурычы башлыча үз илендә, үз халкының хезмәт массасы эчендә эшләү икәнен аңлата. Без югарыда партияның 12-нче съезды карарларыннан берсен укып киттек. Икенче бүлектә милли җумһуриятләрнең һәм өлкәләрнең кадрлары, административ аппараты башлыча җирле халыклар эченнән чыгып, шуларның горефләрен, гадәтләрен, тормышларын, телләрен белгән кешеләрен төзергә тиешле диләр. Менә бу момент бер яктан милли җумһуриятләрнең эшләрен башкаручылар шул җирле халыкның үзеннән куелугына җитмәвен, бәлки бу кешеләрнең шул халыкның тормышы, гореф-гадәте, теле белән таныш булуларын лазым итә. Беренче баскычларда, икенче баскычларда техникумнар, курслар, институтлар һәм югары мәктәпләр партия советының әнә шул принципы буенча үзләрен җирле тел мәдәният белән тәрбияләнгән хезмәтчеләр чыгарырга, димәк, дәресләрне шуңа карата куярга тиешле булалар. Сез Галимҗан Ибраһимның Татар мәдәнияте нинди юл белән барачак исемле 27нче елда Казанда басылып чыккан китабыннан өзекләр тыңладыгыз. Азатлык радиосы сөйләй. Milli miras. Tarihimiz sayfelerinden. Галимҗан Ибраһимның Татар мәдәнияте нинди юл белән барачак дигән китабы турында. Бу китап 27нче елда басылып чыккан иде. Аның авторы 37нче елда бинахакка милләтчелектә гаепләнеп юк ителде. Галимҗан Ибраһимны Татар мәдәнияте нинди юл белән барачак дигән әсәрендә Компартияның милли политикасына хата мәгънә бирүдә, социализмны милләтчелек өчен файдаларга маташуда гаепләделәр. Китап җыеп алынды, яндырылды. Аны тыелган әсәрләр исемлегенә кертделәр, Сталин үлгәч Галимҗан Ибраһимны яңадан акладылар. Әмма аның Татар мәдәнияте нинди юл белән барачак дигән китабы әле һаман тыелган әсәрләр исемлегеннән рәсми рәвештә төшелгәне юк. Бу китап исә
Татарстан АССРның төзелү тарихы өчен мөһим чыганак материалларның берсе булып санала. Галимҗан Ибраһим «Татар мәдәнияте нинди юлда барачак» дигән китабында партиянең милли мәсьәлә буенча ул чактагы позициясенә каршы чыкмый. Шул ук вакытта аны хата аңлатмый да, тик милли мәдәният файдасына шәрх иткән. Галимҗан Ибраһим Сталинның формасы белән милли, эчтәлеге белән социалистик дигән принципына таянып, сепаратизмны да һәм милли нихилизмны да инкар итә. Китапта асылда социализмда милли культура ана теле нигезендә үсәргә тиеш дигән фикер исбатлана. Ул милли изоляцияны кире каккан кебек, бер үк вакытта пролетарларның интернационал берлеге исемендә урыслашуны яклаучы бик дәүләтчелек шовинистларын да антимарксистлар итеп күрсәткән. Билгеле булганча, 20-нче елларда урыс коммунистлар арасында Татарстан автономия республикасын төзүгә каршы чыгучылар була. Телләре һәм культуралары буенча урыслашкан кайбер татар коммунистлары да аларга кушылалар. Буларны Галимҗан Ибраһим кызыл мырзалар дип атый. Аларны патшачылык өчен эшләгән, әмма урыслашкан иске тип мирзалар белән чагыштыра. Татарстан автономия республикасы корылгач, аның дәүләт аппаратына әнә шул кызыл мирзага үрелгән татар совет чиновниклары киреп утылалар. Булар Татарстанда дәүләт аппаратын тел һәм кадрлар җәһәтеннән татарлаштыруга кымчаулыйлар. Мәгариф эшен ана тел нигезендә оештыруга да аяк чалалар. Галимҗан Ибраһим партиянең 12-нче корылтаенда кабул ителгән карарларга таянып, социализмда һәр милләтнең культурасы, ягъни мәктәбе, әдәбияты, фәне, матбугаты, сәнгате, идарасы ана теле нигезендә үсәргә тиеш дигән позициягә баса. Партия терминологиясында моны ул заманнарда коренизация дип атадылар. Кыскасы, Галимҗан Ибраһим Сталинның формасы белән милли, эчтәлеге белән социалистик дигән формуласына таянып, Татарстанда политик, экономик, культура тормышы белән җирле халыкның телен, тарихын, психологиясын, мәдәниятен белгән коммунистлар идара итәргә тиеш дигән нуктаны яклый. Татарстан АССР милли культураны үстерү өчен нигез таш булып тора, эчтәлеге белән социалистик, интернационалистик булган милли культура ана телендә мәктәп аркылы үсәчәк дигән тезисны алга сөрде. Ләкин Ибраһимның оптимизмы Сталинның шәхс шөһрәт чорында үз башына җитте. Аны буржуаз милләтчелектә гаепләп юк иттеләр. Чөнки Ибраһим беренчедән мәдәни мирасны юк итүгә китерәчәк дигән аргумент белән татар алфавитын гарәп хәрефләреннән латинга күчерүгә каршы булды. Икенчедән, башлангыч, урта, югары белем республикада, аннан тыштагы татарлар яшәгән өлкәләрдә ана телендә алып барылсын дигән позиция алды. Сталин исә үзенең шәхси позициясын ныгыту мотивы белән бик дәүләтчелек шовинизмы позициясында торган үзәктәге коммунистларга татар мәсьәләсенә ташламалар ясады. Үзенең формуласында, марксизм тезисларында шәхес шөһрәт өчен курбан итте. Галимҗан Ибраһимның Татар мәдәнияте нинди юл белән барачак дигән монографиясенең Сталин формуласы дигән бүлегеннән өзекләр укып китәбез. Азатлык радиосы сөйләй. Сталинның милли формуласы турында Галимҗан Ибраһим булай дип яза. Интернационал максудлары өчен туган революция бөтенләй милли теләкләргә корал булып китмиме? Бу милли мәдәниятләрнең киләчәге ни булыр? Буларны киләчәктә гомуми мәдәнияткә кушу мәсьәләсе тагы бер зур комачау тудырмасмы? Бу мәсьәлә төрле фикер кешеләрендә төрлечә калыпланып чыга. Шуңа күрә бу хакта бер җавап кирәк. Минемчә, моңа иң ачык һәм тулы җавапны Сталин иптәш бирде. Көнчыгыш хезмәт халыклары университетында сөйләгән сүзендә ул булай диде. Мин Көнчыгыш Совет җумһуриятләрендә милли мәдәниятләрне күтәрү турында әйткән идем. Ләкин милли мәдәният дигәне нәрсә ул? Милли мәдәният белән пролетариат мәдәниятен ничек бергә җыярга мөмкин? Ленин бит сугышка чаклы әйткән иде. Бездә ике төрле мәдәният бар. Берсе буржуазия мәдәнияте, икенчесе социализм мәдәнияте. Милли мәдәният дигән лозунгы реакция лозунгысы. Буржуазия бу лозунг белән хезмәт халык массасын милләтчелек авгы белән зәһәрләргә тели дигән иде.
Шулай булгач, милли мәдәният төзү, ана телендә курслар, мәктәпләр үстерү, җирлек кешеләрдән кадр җитештерү кебек эшләрне социализм һәм пролетариат мәдәниятен төзүне ничек бергә сыйдырга була? Монда үтеп чыга алмаслык каршылык юкмы? Без пролетариат мәдәнияте төзибез. Монда һич шик юк. Ләкин үзенең мөндәрәҗәсе буенча социализм нигезендә булган пролетариат мәдәнияте социализм төзелешенә катнашкан төрле халыкларның тормышларында, телләрендә булган башкалыкларга карап, үзенең тышкы калыбында, шәкелендә бик төрлечә була. Мөндәрәҗәсе белән пролетариатча, формасы буенча милли. Менә социализм бара торган гомум адәм мәдәнияте шулай булачак. Пролетариат мәдәнияте милли мәдәниятне бетерми, юкка чыгармый, бәлки аңа мөндәрәҗә бирә. Шулай ук киресенчә, милли мәдәният пролетариат мәдәниятен бетерми, юкка чыгармый, бәлки аңар форма бирә. Шул ук төп фикерне ачуда дәвам итеп Сталин әйтә. Буржуазия властьта булып, халыкларның милләт булып оешулары аның канаты астында ясалган дәврдә милли мәдәният лозунгысы буржуазия лозунгысы иде. Пролетариат властьны алып, халыкларның милләт булып оешулары совет канаты астында ясала башлагач, милли мәдәният лозунгысы пролетариат лозунгысы булып әверелде. Милли мәдәниятләр мәсьәләсендә оппортунистларның карашларын һәм социализм вакытында телләрнең ни хәлдә булачагын аңлату юлында Сталин бу рәвештә сөйли. Кайберәүләр, мәсәлән, Каутский, социализм вакытында башка һәммә телләр бетеп, бөтен кешеләр өчен уртак булган бер телнең тууы турында сөйләнәләр. Мин мондый бөтен дөньяны өчен алган бер тел була алу назариясенә аз ышанам. Тәҗрибә һәр хәлдә бу назариятны куәтләп түгел, бәлки моңа каршы сөйли. Моңа чаклы хәл шулай барды. Социализм революциясе телләрнең санын киметмәде, бәлки арттырды гына. Чөнки адәм дөньясының иң тирән яткан түбәндәге катлауларын кузгату, буларны сәяси мәйданга күтәрү сәбәпле социализм революциясен аңа кадәр бөтенләй мәгълүм булмаган, яки аз мәгълүм булган милләтләрне яңа тормышка уятып чыгарадыр. Иске патшачылык заманында Россиядә 50-дан артык милләтләр һәм этнографик группалар бар дип кем уйлар иде? Октябрь революциясе иске багауларны үзде, мәйданга бик күп онытылган халыкларны чыгарды, шуның белән аларга яңа тормыш, яңа хәрәкәт бирде. Хәзер Һиндстан турында бөтен бер милләт кебек сөйлиләр. Ләкин анда революция булса, мәйданга аңарча киң дөньяга мәгълүм булмаган, ләкин үзләренең аерым мәдәниятләре белән яшәп килгән бик күп милләтләр баш күтәреп тарих мәйданына чыгарлар. Әгәр бу төрле милләтләрне пролетариат мәдәниятенә кушарга уйланылса, бу кушылу ул милләтләрнең тормышларына, телләренә мувафиq ясалган рәвештә генә булачагына шөбһәләнергә ярамый, ди Сталин. Кайбер аерым милләтләрнең йотылу мөмкинлеге безгә шуны ачып бирә. Гомум адәм өчен булган пролетариат мәдәнияте милли мәдәниятләрне җимерми, бетерми. Бәлки буларның булуын лазим итә һәм буларга яшәргә ризык бирә. Шулай ук милли мәдәниятләр дә гомум адәмнең пролетариат мәдәниятен үтерми, юкка чыгармый, бәлки аны тутыра, аңа байлык арттыра гына ди. Сталин фикерләре аеруча шәрх теләмиләр. Монда һәммә мәсьәлә якты көн кебек ачык куелган. Шуларга ачык, кискен җаваплар бирелгән. Пролетариат революциясе милли мәдәниятләргә үсәргә киң мәйдан бирә. Социализм вакытында да милли мәдәниятләр бетмәячәкләр, байып, зурайып күтәреләчәкләр. Милли белән пролетариат мәдәниятләрен бер-беренә каршы куярга ярамый. Булар бер-беренә дошман түгел. Булар бер-берен бетермиләр. Бер-беренә каршы көрәш ачмыйлар. Киресенчә, булар бер-берен тутыралар, бер-берен байталар. Буларның бер-беренә мөнәсәбәт рәвеше, мөндәрәҗәсе белән пролетариатча, әмма формасы белән милли булачак. Сез Галимҗан Ибраһимның 27нче елда басылып чыккан Татар мәдәнияте нинди юл белән барачак дигән китабыннан өзекләр тыңладыгыз. Азатлык радиосы сөйләй.
Milli miras tarihimiz sayfelerinden. Галимжан Ибрахимның Татар мәдәнияте нинди юлы барачак дигән китабы турында. Бу китап 27 елда басылып чыккан иде. Аның авторы 37 елда бинахакка милләтчелектә гаепләнеп юк ителде. Галимжан Ибрахимны Татар мәдәнияте нинди юлы барачак дигән әсәрендә Компартияның милли политикасына хата мәгънә бирүдә, социализмны милләтчелек өчен файдаларга маташуда гаепләделәр. Китап җыеп алынды, яндырылды. Аны тыелган әсәрләр исемлегенә кертделәр, Сталин үлгәч Галимҗан Ибрахимны яңадан акладылар. Әмма аның Татар мәдәнияте нинди юл белән барачак дигән китабы әле һаман тыелган әсәрләр исемлегеннән рәсми рәвештә төшелгәне юк. Бу китап исә Татарстан АССРның төзелү тарихы өчен мөһим чыганак материалларның берсе булып санала. Галимҗан Ибрахим Татар мәдәнияте нинди юл белән барачак дигән китабында партияның милли мәсьәлә буенча ул чактагы позициясенә каршы чыкмый. Шул ук вакытта аны хата аңлатмый да, тик милли мәдәният файдасына шәрх иткән. Галимҗан Ибрахим Сталинның формасы белән милли, эчтәлеге белән социалистик дигән принципына таянып, сепаратизмны да һәм милли нихилизмны да инкар итә. Китапта асылда социализмда милли культура ана теле нигезендә үсәргә тиеш дигән фикер исбатлана. Ул милли изоляцияны кире каккан кебек, бер үк вакытта пролетарларның интернационал берлеге исемендә урыслашуны яклаучы бик дәүләтчелек шовинистларын да антимарксистлар итеп күрсәткән. Билгеле булганча, 20-нче елларда урыс коммунистлар арасында Татарстан автономия республикасын төзүгә каршы чыгучылар була. Телләре һәм культуралары буенча урыслашкан кайбер татар коммунистлары да аларга кушылалар. Буларны Галимҗан Ибрахим кызыл мырзалар дип атый. Аларны патшачылык өчен эшләгән, әмма урыслашкан иске тип мирзалар белән чагыштыра. Татарстан автономия республикасы курылгач, аның дәүләт аппаратына әнә шул кызыл мирзага үрелгән татар совет чиновниклары киреп утылалар. Булар Татарстанда дәүләт аппаратын тел һәм кадрлар җәһәтеннән татарлаштыруга кымчаулыйлар. Мәгариф эшен ана тел нигезендә оештыруга да аяк чалалар. Галимҗан Ибрахим партияның 12-нче курултаенда кабул ителгән карарларга таянып, социализмда һәр милләтнең культурасы, ягъни мәктәбе, әдәбияты, фәне, матбугаты, сәнгате идарасы ана теле нигезендә үсәргә тиеш дигән позициягә баса. Партия терминологиясында моны ул заманнарда коренизация дип атадылар. Кыскасы, Галимҗан Ибрахим Сталинның формасы белән милли, эчтәлеге белән социалистик дигән формуласына таянып, Татарстанда политик, экономик, культура тормышы белән җирле халыкның телен, тарихын, психологиясын, мәдәниятен белгән коммунистлар идара итәргә тиеш дигән ноктаны яклый. Татарстан АССР милли культураны үстерү өчен нигез таш булып тора, эчтәлеге белән социалистик, интернационалистик булган милли культура ана телендә мәктәп аркылы үсәчәк дигән тезисны алга сөрде. Ләкин Ибрахимның оптимизмы Сталинның шәхсәт чорында үз башына җитте. Аны буржуаз милләтчелектә гаепләп юк иттеләр. Чөнки Ибрахим беренчедән мәдәни мирасны юк итүгә китерәчәк дигән аргумент белән татар алфавитын гарәп хәрефләреннән латинга күчерүгә каршы булды. Икенчедән, башлангыч, урта, югары белем республикада, аннан тыштагы татарлар яшәгән өлкәләрдә ана телендә алып барылсын дигән позиция алды. Сталин исә үзенең шәхси позициясын ныгыту мотивы белән бик дәүләтчелек шовинизмы позициясында торган үзәктәге коммунистларга татар мәсьәләсенә ташламалар ясады. Үзенең формуласында марксизм тезисларында шәхес шөһрәт өчен курбан итте. Галимҗан Ибрахимның Татар мәдәнияте нинди юл белән барачак дигән монографиясенең Сталин формуласы дигән бүлегеннән үзекләр укып китәбез. Азатлык радиосы сөйләй. Бу формула турында озак тукталып торырга хаҗәт юк дип беләм.
Моның мәгънәсе, аңлайышы һәм формасы буенча милли булыр дигән сүздән мурад нәрсә икәнлеге әлбәттә һәркемгә ачык. Халыклар үзләренең телләре, гореф-гадәтләре, тормышлары, тарихи язмышлары буенча бер-берләреннән тышкы калыпларда байтак аерылалар. Шуңа карап, аларның һәрберенең мәдәнияте, мәдәни хәрәкәте дә тышкы төстә үзенә башка аерым рәвештә гәүдләнәләр. Мәсәлән, мәктәп, сәнгать, гыйлем, әдәбият. Булар һәммәсе милләтнең үз телендә булырлар, үз телендә киңәеп, тирәнәеп үсәрләр. Үз завыгына, үз хаҗәтләренә каратып туарлар. Үзенә уңай, аңлайышлы калыпларда салынырлар. Үз тормышы белән сугарылып, үзләренең аерым тарихи моментлары тудырган мәсьәләләре юлында эшләрләр. Менә бу яклар буенча үзбәкнең, урысның, казакның, әрмәннең, татарның, грузинның, башкортның, украиннарның, Азәрбайҗан төрекләренең мәдәниятләре бер-береннән аерылырлар. Бу тышкы калыпларда һәр халыкның мәдәнияте үзенең милли нигезендә, үз ана телендә, үз тормышының аерым хасиятләре белән сугарылырлар, аерым рәвешләнер. Ләкин эчке идеологиядә, төп нигез принциплары да, алдагы максатлары да төрле телдә, төрле төстә, төрле калыпта булган бу бик күп төрле милли мәдәниятләр һәммәсе берләшәләр. Пролетариат революциясе аркылы коммунизмга бару, моның өчен интернациональ байрак астында тел айырмаларына карамыйча киң эшче крестьян коллективы буларак көрәшү, үз буржуазиясына һәм бөтен дөнья капитализмына каршы сугыш фронты тоткан хәлдә социализм төзү юлында эшләү, моның өчен бөтен мәдәниятләрне, гыйлемнәрне, сәнгатьләрне материализм нигезенә салып, буыннарны киләчәк гомум адәм максатлары рухында тәрбияләү, мәктәпләргә, техникага, җәмгыятькә, көндәлек гаилә тормышларына, кыскасы, бөтен мәдәни хәрәкәтләргә, менә шундый һәммә телдәге хезмәт халыкларының якты, азат киләчәкләре өчен уртак булган мәнфәгатьләре ягыннан карап, юлбашчылык кылу, менә аерым мәдәниятләрдә шундый нигез, уртак мөндәрҗәләр булыр. Бөтен икътисади, синфи хаятның тимер кануннары үзләре шуңа алып барачаклар. Чөнки телләре нинди генә булса да, һәммә хезмәт халыкларының чын азатлыклары аларны шундый нигезләрдә, шул рәвешле берләшеп, хәрәкәтләргә мәҗбүр итә. Мәдәниятләр моңа буйсыналар гына. Монда әлбәттә буржуазияның, вак буржуа элементларының төрле якка табынулары буржуазиядан калган мирас буенча мәдәнияткә, идеологиягә, милли дошманлыкларны, арада милли талашларны буржуа дөньясындагы кебек яңадан кыздырырга омтылулары күп замангача була торыр. Ләкин төрле телләрдәге халыкларның хәзерге сияси икътисади фронтларда җиңеп чыгу өчен аңлы пролетариатның туктаусыз ярдәме кирәк булган кебек, бу мәдәни төзелешләрдә дә ул лазым булачак. Мондый юлбашчылыктан да бигрәк беренче адымнарда, беренче баскычларда хәл мөшкил булачак. Монда крестьянның пролетариат белән элемтә мәсьәләсе аеруча үткенләшкән хәлдә килеп чыгадыр. Шуңа күрә мәдәни төзелешләрдә Сталинның формасы буенча милли, эчтәлеге буенча социалистик дигән формуласы менә шундый юлга төшереп җибәрде. Ничә төрле төстән җыелган бу машина мәшәкатьсез коммунизмга барып җитәр дип уйлау хата булачак. Монда тик синфи икътисади анализ нәтиҗәсендә тарихның кая таба һәм ничек барачагы турында диагноз куела. Тарихның тенденциясе бирелә, әмма ул юл теге сияси хәрби моментлар кебек үк каты көрәшләр аркылы барылачак. Сез Галимҗан Ибраһимның 27нче елда Казанда басылып чыккан Татар мәдәнияте нинди юл белән барачак дигән монографиясеннән өзекләр тыңладыгыз. Азатлык радиосы сөйләй. АКШның кеше хукуклары мәсьәләсендә Берләшкән Милләтләр Оешмасында тоткан позициясе турында. Рейган администрациясе Берләшкән Милләтләр Оешмасында АКШ кулыннан килгәне кадәр кеше хукукларын бозылу аркасында дөньяда газап чигүчеләрнең саны киметү өчен эшләячәк дип белдерде. Берләшкән Милләтләр Оешмасының экономик һәм социаль шурасында кеше хукуклары мәсьәләсе буенча булып алган дебатта АКШ вәкиле Михаил Новак
Dünya халыкларының күбесе авторитар системада, кайберләре тоталитар режим астында, бик азлары гына ирекле җәмгыятьтә яши дип сөйләде. Аның сүзләренчә, кеше иреклеге бигрәк тә тоталитар режимнарда кысыла. Андый режимнарда кеше хукуклары белән санашмау, кеше хукукларын бозу гадәти бер хәл. Берләшкән Милләтләр Оешмасының кеше хукуклары комиссиясендә АКШның вәкиллек итүче Михаил Новак кеше хукуклары белән санашмаучы тоталитар дәүләтләр категориясенә Ленин, Сталин тарафыннан төзелгән СССРны һәм Гитлер Германиясын кертте. Берсе инде юкка чыкты, әмма икенчесе идеология һәм режим буларак әле һаман хакимлек итә дип сөйләде. Новакның сүзләренчә, Рейган администрациясе авторитар режимнарны политик яктан тоталитар режимнардан аера. Тоталитар режимнарда кеше хукукларының санга сугылмауы хакында мәгълүмат җыю тагын да кыенрак дип саный. АКШ хөкүмәте тоталитар системаның да, авторитар системаның да идеяларын кабул итми. Аларга кеше кадерен санга сукмаучы системалар дип карый. Кеше хукукларын хөрмәтләмәгән ул режимнарның икесен дә хөкем итә. Тик тоталитар режимнарда кеше хукуклары авторитар системаларга караганда тагын да күбрәк бозыла дигән ноктада тора. Шуңа күрә АКШ дөньяда тоталитар системаның җәелүенә кулыннан килгән кадәр каршылык күрсәтәчәк. Тоталитар җәмгыять идеологиясенә каршы көрәш алып барачак. Тоталитар җәмгыять коруга китергән идеологиялар буйсынучыларның да, хакимдарларның да холкын боза, аларны аздыра. Шуңа күрә кеше хукукларын бозуга китергән идеологияларны ныклап тикшерергә кирәк. Берләшкән Милләтләр Оешмасының экономик һәм социаль шурасында кеше хукуклары мәсьәләсе буенча дебат барганда АКШ вәкиле Новак әнә шулай дип сөйләде. Әмма политик системалары тоталитар идеологиягә нигезләнгән дәүләтләрнең вәкилләре АКШ вәкиле Новак белән шундук полемикага кермәделәр. Әмма узган атнада Берләшкән Милләтләр Оешмасының экономик һәм социаль шурасында раса сәбәпләрдән дискриминация ясалу проблемасы тикшерелгәндә Совет вәкиле СССРны тәнкыйтьләгән өчен Американ вәкиле Хозе Сорзанога протест белдергән иде. Сорзано Кеше хукуклары комиссиясенең экономик-социаль шурасында кешеләргә, айрым халыкларга раса сәбәпләрдән тик бер Көньяк Африка Республикасында гына түгел, шулай ук СССРда да дискриминация ясала, рус булган халыкларның ана теленә, культурасына чикләүләр куелган. СССРда мәдәният өлкәсендә халыкларны үзара якынайту, аларның үзара йогынсын көчәйтү сылтау астында рус булмаган милләтләрне руслаштыру политикасы алып барыла. СССРда кырым-татар халкы расизм политикасының курбаны булды. 44 елда Совет режимы бөтен кырым-татар халкын үз милли ватаныннан сүреп чыгарды, Себергә азатты, хәзердә татарларга Кырымга кайту мөмкинлеге бирелми дип сөйләде. Совет вәкиле Авенников моңа тик Берләшкән Милләтләр Оешмасының экономик һәм социаль шурасында бер дәүләтнең дә эчке эшләре тикшерелмәсен дигән протест белән генә җавап бирде. Совет вәкилләренә башка илләрнең кимчелекләрен тәнкыйтьләргә ярый, әмма Мәскәүнең милли политикасына кагылырга ярамый. Янәсе, монысы СССРның эчке эшенә тыкшынуын аңлата.